Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мехрибан һәм мөхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән. Игътибарыгызга Бөтен дөнья татарлары конгрессының Башкортстан вәкиллеге, Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясының дини-иҗтимагый программасының нәүбәттәге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Ассаламу алейкум, газиз милләт. Җөмләбезгә рәхәт бирсен, я илаһл аламин дип дугалар кылмактабыз. Әһли ислам галимнәребез булай бәян итә. Милләтне бер көнгә туплыйсың килсә, сыйга чакыр. Милләтне бер елга туплыйсың килсә, гаскәр тот. Милләтне мәңгелеккә туплыйсың килсә, мәгарифен үстер дигәннәр. Әйе, бу хакыйкать. Чөнки адам баласы, инсан, ул мәгрифәт өчен яратылган. Әйе, дин гыйлеме ул инсанның саулыгы, рух сәламәтлеге. Ислам дине ул шәхсән дин түгел, ул социаль дин. Бу хакыйкатьне күздә тотып, сезнең игътибарыгызга Башкортстан Җөмһүрияте мөселманнарының диния назарында нәшр ителгән Диянәт журналы безнең күңел түребездә булачак. Бүген мөхтәбәр шәхсләребез рубрикасында Башкортстан мөселманнары диния назаратының гуләмәләр шурасы рәисе, яшь галим Куланшин Айтуган Ямабай улы. Ул 1989 елда республикабызның Зиян Шура районы Сәйит авылында дөньяга аваз яра. Урта мәктәпне тамамлагачтын, ул Мәрьям Султанова исемендәге мәдрәсәдә гыйлем тәхсил итә. Аннан соң Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының Башкорт факультетында Башкорт гарәп бүлемен тамамлый. Инде әлеге вакытта ул Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының Башкорт кафедрасының өлкән укытучысы. Хош килдегез, Айтуган хәзрәт, студиябызга. Бүгенге очрашуларыбыз әлбәттә җаннарыбызга рәхәт, тәннәребезгә сихәт бирсен. Бүгенге очрашуыбыз әлбәттә безне борчыган һәм безне сөендергән мәсьәләләрне уртага салып сөйләшүебездән әлбәттә җылы хисләр калачак дип ышанам. Ассаламу алейкум, Мөхәммәд хәзрәт. Амин, шулай булһын, әйткән һүзләрегез килһен. Алла бирһә ошо әңгәмәбез, Алла бирһә матур күркәм үтһен иншалла. Айтуган хәзрәт, менә әһли ислам галимнәребез адам баласын дөньяда аякта тоткан бер көч бар. Ул тарихтыр диләр. Димәк, тарихны никадәр яхшы белсәң, шул кадәр көчле илаһиятчы булырсың. Шул кадәр кадер шәрифең куәтле булыр дип бәян итәләр. Айтуган хәзрәт, менә һәр нәрсәнең, һәр уңышның, һәр балкышның да игешеге юк, ләкин аның башлангычы бар. Менә Диянәт журналыбызның шишмә башы, тарих башы хакында безләргә мәгълүматлар бирсәгезче. Әйе, ысынлап та Мөхәммәд хәзрәт, дөрес әйтәһегез, һәрбер әйбердең тарихы була, һәм шул тарихы ул артабан уга көс өстәй, уның шундай бер үзенчәлекле инеш шишмәһе булып тора. Һәм әлбәттә, менә бу Диянәт журналы 2019 елда сыгарыла башлаһа ла, ул кабаттан тергеделде, чөнки уның ысын тарихы, һәр әйтмешләй, бик борынга китә. Безнең ата-бабаларыбыз 1926 елда ук бу журналды сыгара башлаган була. Димәк, безнең борынгы бабаларыбыз гыйлем, мәгърифәт гүзәллекләре белән үзләренең гомерләрен бизәгәннәр. Әйе, ысынлап та тап шулай. Менә ошо елларда алһак, 20нче буат башы сорын, 1910-1920 елларда безнең ифрат, менә үзебезнең төрки телдәребездә ифрат күп журналдар сыккан. Шура журналы булган, Акмулла журналы булган, һәм Диянәт журналы булган. Көлке журналдары аерым, иктисад буенча журналдар аерым, дин буенча журналдар аерым, әдәбият буенча журналдар аерым. Һәм менә шул журналдар алар ит китмәле безнең өчен өлге, һәм шуңа күрә әлеге вакытта менә шул Диянәт журналының
өсөн, безнең өсөн, әле ул журналда сыгарган мөхәррирләр өсөн, менә шул усырдагы ата-бабаларыбыз сыгарган, үзебезнең ялабыз буенча, үзебезнең ошо урындагы яллар буенча сыгарган журнал безнең өсөн үлге булып тора әлбәттә. Айтуган хәзрәт, тугры фикер. Тагы да шундый бер куәтле фикер бар. Һәр гасырның, һәр дәвернең үзенә генә хас халкы, үз сыйнфы, халыклары үз ара тартыш нәтиҗәсендә бер хакыйкатьне таба алганнар. Шуның нәтиҗәсендә алар ниндидер гамәлләрне тормышка ашыра алганнар. Менә шулар арасында башкаларның да фикерен исәпкә алып, үз фикерен өстенгә, өскә чыгара алганы әлбәттә милләтнең башлыгы, милләтнең каһарманы, аның лидеры була. Менә шул Диянәт журналыбызның чыгаручылары, лидерлары, алар кемнәр булган? Бұл журналдың тарихына килгәндә, әлбәттә, оның иң беренче баш мөхәррире дип әйтәбез, оның инеш шишмәһендә торган кеше, ул Мөтиғулла Гатауллин исемле галим кеше. Ул үзенең сыгышы менән тарихи Башкортстандан, ягъни үзебезнең якташыбыз була. Һәм әлбәттә, бұл Диянәт журналын сыгаруда башка галимдар да катнаша. Һәм тагы нимәгә игътибар итәргә кирәк, журнал Өфөлә сыгуына карамастан, бұл журнал турында мәгълүмат булгандар, һәм дә шулай ук журналды сыгарырга ярдәм иткән кешеләр Рәсәй буйлап та, Татарстан булган, Хамар өлкәләре булган, шул яктан да менә ошо журналды сыгаруда ярдәм күрсәткәннәр. Хатта уны бер осыр Одессалла сыгаргандар. Шуңа күрә лә монда инде әлбәттә иң беренче менә шул Мөтиғулла Гатауллиндың исемен телгә алып китәргә кирәктер. Тугры фикер. Мөтиғулла Гатауллин нинди күркәм бер милләт тарихында шөһрәтле бер исем. Хөрмәтле тамашачылар, әлбәттә, бүгенге очрашуыбыз туганлык, кардәшлек хисләрен, аның җепләрен киндердән үреп, кардәшлек күперләребезне кырычтан кую максатларына һәм мөселманлык хисләренең җанлануына сәбәпче булсын дип дугалар кылмактабыз. Айтуган хәзрәт, һәр гасырның, һәр дәвернең үзенә генә хас булган мәсьәләләре һәм аларны хәл итәргә тиеш булган мәсьәләләребез дә бар. Менә инде Башкортстан дини нәзарәтебез, ул безнең иң зур, иң кыйммәтле байлыгыбыз. Ниһаять, Диянәт журналы дөнья күрде. Диянәт, димәк, динлеләр, диндар кешеләр дигән мәгънәгә килә. Менә Диянәт журналы инде 6-нчы номеры дөнья күрде. Бу бик зур хезмәт. Бу динебезгә мөхәббәт, өлфәт иткән гайрәтле кешеләрнең хезмәте дип кабул итәбез. Менә шушы яңа чыгарылышның яңа тарихы хакында мәгълүматларыгызны бирсәгезче. Бұл журналда кабаттан тергеҙеү 2019 елда булды. Башкортстан мөселмандар дини назаратын безнең яшь мөфтиебез Айнур хәзрәт етәкләгәс, ул менә ошо әйбергә игътибар итеп, ягъни үзебезнең туган телдәребездә, башкорт телендә, татар телендә дини китаптарның, имамдар өсөн дини әсбаптарның кирәклеген хәзер өстенә алып, ошо журналда кабаттан тергеҙеүгә кирәк дигән фекергә килде. Һәм 2019 елда бұл журналдың тәүге номеры дөнья күрде. Без уны 3 айга бер тапкыр сыгарабыз. Ул журнал гомумән алганда 2 зур өлештән тора. Шуларның беренче өлеше төрле рубрикалардан торып дин турасында белем таратһа, икенчесе хутбәләр. Хутбәләр, ягъни безнең имамдарыбыз өсөн юма вакытында укый торган вагыздар, улар безнең билдәле акакылдарыбыз, яшь галимдарыбыз тарафынан язылган матур хутбәләр. Әйтергә кирәк, хутбәләр без 2 телдә бирәбез, башкорт һәм татар телләрендә. Һәм шуның белән менә безнең үзебезнең туган телләребезнең дә гүзәллеген, уның матурлыгын күрсәтәбез. Димәк, безләргә, мөселманнарга шөкер итәргә бик күп сәбәпләр бар. Димәк, безгә үз гомеребездә, үз хөкүмәтебезнең, үз халкыбызның иманын күрергә
насип әйләде. Шуның көчле бер дәлиле Диянәт журналы дөнья күрде. Айтылган хәзрәт, менә дингә каршылык күрсәтү, ул кешелеккә каршы көрәшү демәктер. Без бит ислам дөньясында дан, дәрәҗә, гыйлем, мәгърифәт гүзәллекләренә ия булган милләт балалары. Шуның эчендә Риза Фәхретдин безгә бер куәт, бер көч, бер фикер насихат иткән. Без бетә торган кавым түгел, бәлки дөньяда мәңге торыр һәм башка милләттәр белән җир йөзеннән файдаланып яшәр өчен килгән милләт балалары. Димәк, динебез бүген олуг ватаныбыз Русиядә дә яшәргә, җәннәт кебек мәмләкәтебез Башкортстанда, безнең бәхет кояшыбыз, җиһан кочагында именлек йолдызыбыз булып балкысын дип дугалар кылмактабыз. Менә безнең Диянәт журналында төрле рубрикалар бар. Олар өстендә без әле лә эшләйбез, ягъни укучыларның, галимнәрнең фикерләреннән сыгып, оларда үзгәртәбез, байытабыз. Һәм әлегә вакытта төп рубрикаларга килгәндә, иң беренче ул әлбәттә яңалыктардан башлана. Чөнки яңалыктардан онда безнең мөхтәсибәт яңалыктары, мәсҗидләрдән, назараттагы яңалыктар, менә шуны халык күреп, бер-береннән өлге алып, бер-береннән бергәләп, менә шул яшәһен өчен инде иң беренче безнең яңалыктар. Оннан ары безнең фикъ буенча махсус битебез бар. Онда үзебезнең Абу Ханифа мәзһәбе буенча намаз уку рәвеше, Рамадан айында урада тоту булган хаж кылу мәсьәләләрен менә шунда фикъ рубрикаһында яктыртабыз. Тагыла без балалар өчен, без беләбез һәрбер мәсҗидтә имамдар балалар белән эшләй. Шуңа күрә балалар өчен күркәм булган хикәяләр, төрле әхлаки әсәрләр бирәбез. Балаларга укыган өчен улар менә шул матур хикәяләр аша безнең динебезне өйрәнһен өчен. Һәм әлбәттә пайгамбәрләр тарихы безнең журналыбызда урын ала. Әлеге вакытта менә 7нче номерын әзерләйбез. Онда Лут пайгамбәр турында безнең мәгълүмат була, Алла бирһә. Шулай ук без менә әйтеп үттек бит инде әңгәмәбезнең башында безнең өчен ата-бабаларыбыз сыгарган ошо журналдар, борынгы журналлар үрнәк булып тора дип, шуңа күрә лә без тарих битләреннән дигән рубрика астык. Бұл рубрикала біз Ризаетдин Фәхретдиновтың Шура журналынан, шулык борын сыққан Диянәт журналынан өҙөктәр килтереп, уларҙы хәҙергесә баҫтырабыҙ. Һәм менә 100 йыл үтһә, шул заманда Ризаетдин Фәхретдиновҡа, Шура журналына, Диянәт журналына килгән һорауҙар әле лә актуаль. Шуға күрә лә шул осорҙағы үҙебеҙҙең ғалимдарыбыҙҙың яуаптарын ҡабаттан яҡтыртабыҙ. Шул иҫәптән үҙебеҙҙең тарихыбыҙҙы ла йәш быуынға, йәш имамдарға еткерәбеҙ дип әйтергә була. Шулай уҡ беҙҙең Диянәт журналында рубрикаларҙың береһе менә ошо әңгәмә. Менә әле Мөхәммәт хәҙрәт һеҙҙең менән шулай бик күркәм итеп аралашып ултырабыҙ. Менә шуның кеүек беҙҙең Диянәт журналында ла әңгәмә рубрикаһы бар. Без шул төрлө өлкәлә эшләгән дин әһелдәре менән, ошо дингә ярҙам иткән азаматтар менән, ир уҙамандар менән, төрлө кешеләр менән аралашабыҙ. Улар менән әңгәмә, менә шул әңгәмә формаһында уларҙы яҙып сығабыҙ. Тугры фикер. Хәзрәт, менә һәр халыҡның, һәр милләтнең, һәр дәүләтнең бер төкләре, ҡаһармандары була. Халыҡны, милләтне, исламиәтне, сәләмәтлек ярларына алып сығыусы ғайрәт итеүселәре була. Бүген, Аллаға шөкөр, Башҡортостан мусульманнары дини азратының башлығы Айнур Биргалин бу ауыр вазифаға хезмәткә тотонды. Бу эшкә ул сусап, су эчкән кебек тотонды. Аллаға шөкөр, һәр уңышның, балкышның аның әлбәттә иге шиге юк, ләкин һәр хезмәтнең, һәр уңышның башлангычы бар. Әйтегез әле, менә шушы хезмәтләрегездә, мәгърифәт, нәшрият эшләрегездә төп ярдәмчеләрегез кемнәр дип бәялисез? Әлбәттә, бында без иң беренсе менә хәҙер әйтеп үткән Айнур хәҙрәт Биргалин, мөфтөй, чөнки журналыбыҙ ул һәр ваҡыт ҡара бара. Журналыбыҙҙы төҙөгән ваҡытта, унда материал туплаған ваҡытта уның менән кәңәшләшәбеҙ. Ул үҙенең кәңәштәрен әйтә. Менә әле ул 7нче номерға ул имамдарға мөрәжәғәт менән сығыш яһай, үҙенең фекерҙәрен улар менән бүлешә. Шуға күрә лә иң беренсе, әлбиттә, был Диянәт журналындағы иң ҙур
уның терәге дип әйтәйек, ул Айнур хәзрәт үзе. Артабан инде шулай ук диния назаратында эшләгән төрле галимдар һәм әлбиттә безнең олы аксакалдарыбыз, олы имамдарыбыз. Чөнки хутбәләрне туплаган вакытта, хутбәләрне язган вакытта без менә ошо үзебезнең Йомһуриятыбыздагы билдәле шәхесләребезгә, билдәле аксакалдарыбызга мөрәҗәгать итәбез, уларның хутбәләрен басып сыгарырга тырышабыз. Шуңа күрә лә менә шул ошо безнең республикала динебез өчен эшләгән барлык безнең мөселман җәмгыяте, ул ошо безнең журналыбызның терәге дип әйтәйек. Менә безнең дә максатыбыз Ризаетдин Фәхретдиновның фикер һүзләре менән туры килә. Менә ул шураның тәүге номерын язган вакытта иң беренче битенә былай дигән мәкалә биргән. Шураның мәсләке һәм максаты дип. Ягъни шураның юнәлеше һәм максаты дип. Һәм менә шунда инде ул әйтә, әгәр дә инде без үзебезнең фикерләребезне язып торһак һәм безнең укучыларыбыз үзләренең фикерләрен, безнең турала тәнкыйтьләрен безгә yetkереп торһалар, шул вакытта без үзебезнең милләтебезгә бик тогры хезмәт итәрбез дип. Без дә менә ошо Ризаетдин Фәхретдиновның сүзләре белән ризабыз. Имамдарыбызның менә шул тәнкыйть сүзләрендә, фикерләрендә, тәкъдимләрендә һәр вакыт көтеп торабыз һәм уларны кабул итәргә әзербез. Шуңа күрә лә бу журналды безнең гомумән мөселман өммәте аксакалдары һәм шул исептән яшьтәре сыгара тиһәк тә ул яңлыш булмас. Айтылган хәзрәт, әйе, Диянәт журналыбыз. Ул безнең кулларыбызда, ул безнең күңелләрдә. Димәк, Диянәт мәҗмугасы безнең өчен Зәмзәм белән Кәүсәр кебектер. Сез әйтеп киттегез, ул башкорт һәм татар телләрендә чыга. Тел дигәннән ул бит менә нәкъ үзебез кебек. Ул көлә дә, ул үксеп җылый да. Бу җәһәттән телебезне мәхәлләләргә җиткерү, имамнарыбызга да моның көч-куәтен милләткә ирештерү мәсьәләсен сез мәҗмугада ничегрәк тәкъдим итәсез? Ысынлап та тел мәсьәләһе ул безнең әлеге вакытта бик мөһим мәсьәләләрнең бере. Чөнки ул динебез менән дә барыгы безнең бергә бәйләнгән. Милләт, тел, дин улар борын-борындан бергә бәйләнеп үткән әйберләр. Шуңа күрә лә менә журналыбызда тап үзебезнең туган телләребездә башкорт һәм татар телләрендә сыгаруыбыз ул безнең максатыбызны күрсәтә. Ягъни динебез менән бергә ошо телебезне лә хакларга ярдәм итәр дип өметләнәбез. Чөнки еш кына шундай күренешләргә тап булабыз. Ниндәйдер мәсҗид имам үзебезнең телдә һөйләшә, башкорт татар телендә. Унда килгән җәмәгать шулай ук та ул телдә яхшы белә, әмма хутбаны рус телендә һөйләй. Ни өчен икән дисәк, чөнки имамдың битендә төрлеһе була, кемһе башка ердә эшләү ихтимал, әзерләнеп өлгермәү ихтимал. Чөнки ула әзер булган рус телендә хутбалар бар, йыентыгы бар. Ул шуннан алып, шуның нигезендә әзерләнә. Бөтә материал рус телендә, шуңа күрә лә рус телендә хутба укыйбыз ди. Ә инде менә ошо безнең Диянәт журналы үзебезнең телләребездә сыгыуы, башкорт һәм татар телендә, ул менә ошо имамдарыбызга ошо телдә хутбаларны укырга, ошо телебезнең гүзәллеген халкыбызга yetkерер дип өметләнәбез. Чөнки менә мин Мысыр илендә булып кайтканда, онда имамдарның ничек итеп таза, әдәби, гарәп телендә сыгыш яһаганнарына хайран калып кайткайным. Шуның кебек менә бездә лә Алла бирһә, ошо Диянәтебездә бирелгән күркәм хутбаларны имамдарыбыз гүзәл телләребездә халыкка һөйләр. Шуның менән телебезне хаклауга ла зур булышлык индерер иншалла дип өметләнәбез. Айтылган хәзрәт, дөньяда адам баласының иң асыл максаты ул бәхетле булып яшәү. Рух гүзәллекләренә ия булып яшәү. Бер дәүләтнең, бер милләтнең, бер шәһәрнең, бер авылның, хатта бер урамның балалары гыйбадәттә дә бер булырга, тере булырга, ире булырга тиеш дибез. Чөнки бу Аллаһның әмре. Удхулу фис-силми каффата. Иманлыкка берләшеп кавышыгыз. Әйтегез әле, Диянәт журналы. Башкортстан мусламаннарыбызның диния назараты хезмәткәрләре мәхәлләләребездәге, мәчетләрдәге гыйбадәт мәдәниятенә, культура богослужение диләр аны. Бу мәсьәләне ничек күздә тота? Менә иң беренче без әйткәннегендә Диянәт журналында ул күбрәк имамдар өчен чыгарылган. Чөнки уның тарихы ла шулай бит, имамдар өчен.
Һәм шуңа күрә лә менә бында без кайһы бер мәсьәләләргә игътибар итәбез. Шуларның береһе әлбиттә менә шул ата-бабаларыбызның йолаһынан, улар күрһәткән юлдан тайпылмаска. Менә бында мәзһәб мәсьәләһе лә инде. Чөнки безнең борын-борындан безнең территориялы дип әйтәйек, ул Абу Ханифа мәзһәбе булган һәм шуңа күрә лә без фикъ буенча булган мәкаләләребезне тап менә ошо мәзһәб буенча бирәбез. Әлбиттә, әлеге вакытта менә төрле фикерләр була мәзһәб тураһында, башка мәзһәптәр буенча ниндәйдер кешеләр уларда өйрәнү ихтимал һәм башкалары. Әмма бында нимә тураһында әйтеп китәргә кирәк? Менә бул мәзһәптәр улар төбәктәр менән шулай ныгынып калган. Мәсәлән, безнең төбәгебездә Абу Ханифа мәзһәбе, Сәгуд Гарабистаны булһа, онда Ханбали мәзһәбе, Мисыр илдәрендә Шафиғи мәзһәбе һәм башкалары. Шуңа күрә лә еш кына безнең кайһы бер галимдарыбыз, яшьтәр дип әйтәйек инде, шул якта укып кайткандан соң, әлбиттә ул онда укыгас, ул Шафиғи мәзһәбен укырга мәҗбүр була, я булмаһа Ханбали мәзһәбен укырга мәҗбүр була. Әмма ул әгәр дә бында эшләргә кайта икән Башкортстанга, менә бында безнең ата-бабаларыбыздан килгән Абу Ханифа мәзһәбе бар. Шуңа күрә лә инде менә Диния назаратының карашы ла, гомумән галимдарның карашы ла, төбәктә ниндәй мәзһәб элек-электән яшәп килгән, шул мәзһәб буенча укытыуларны оештыру, йолаларны аткару ул дөресрәк булыр. Чөнки кешенең теге мәзһәптән бер өлешен алһак, был мәзһәптән бер өлешен алһак, ул әлбиттә безнең галимдарыбызга карата, динебезгә карата ниндәйдер бер хилафлык булуы ла ихтимал. Шуңа күрә лә инде менә бездә Диана журналының тагы бер үзенчәлеклеге бар. Без имам-консультант дигән, имам ягъни ул өйрәтүче дигән, имам ул остаз дигән бер шундай кызыл йөп буларак безнең мәкаләләребез аша бер фикер үтә. Чөнки еш кына имам ул ниндәйдер йоланы башкаручы халык кабул итеп өйрәнгән. Ә без инде менә шунда әйтәбез, юк, имам йоланы башкаручы түгел, ә уны ничек башкарырга һиңа өйрәтүче кеше. Менә ошо безнең номерларыбызда һәрбер мәкаләләр дип әйтәйек инде, ипләп кенә шулай сагылып бара. Имамдарыбызда ла, халкыбызда ла менә ошо әйбергә яйлап кына уны өйрәтү, уларга ошо фикерде yetkерү. Имам ул өйрәтүче. Имам ул башкаларга гыйбадәтте ничек башкарырга өйрәтүче кеше дип кабул итәбез. Айтылган хәзрәт, мәҗмугабыз Диянәт журналыбызны кайдан табырга, кайдан укырга, халкыбызның моңа никадәр куәтле ихтиҗы бар? Әлбиттә, ысынлап та шундай һорауды безгә еш кына бирәләр. Безнең әлеге вакытта Диянәт журналы ул 1000 тираж белән сыгарылып, иң беренче нәүбәттә мәхәлләләргә таратыла. Шуңа күрә лә иң беренче без уны, был журналды мәхәлләнән табалабыз. Һәрбер мәсҗиттәрдә ул безнең журналдар бар. Тагы ла был журналды без электрон вариантта ла, чөнки әлеге вакытта безнең күптәребез электрон китаптарда укый. Шуңа күрә лә уның электрон вариантын Башкортстан мөселманнар диния назаратының сайтында махсус бүлек булдырдык, Диянәт журналы дигән, шунда инеп укырга була. Гомумән, халкыбыз еш кына был журнал тураһында мөрәҗәгать итә безгә, интернет селтәрләре аша, телефондар аша, был журналды кайдан һатып алырга була, язылырга буламы дип. Кызганыска күрә, әлегә без менә шул мәсҗиттәргә генә таратабыз, әмма киләчәктә ниятебез был журналды шулай ук китап кибетләренә кую һәм дә язылу мөмкинлеген булдыру. Һәм шулай ук әлегә вакытта безнең эш бара, был журналдың мөхәрририятен, мөхәррият шураһын төзү. Ягъни мөхтәбәр галимдарыбызды, төрле билдәле кешеләрне ялеп итеп, журналыбызда менә шундай шура булдырып, һәм моны инде Алла бирһә киләчәктә язылу юлы менән дә алдырырга мөмкинлек булдырырга тырышабыз. Әнә шулай Диянәт журналыбыз җаннарыбызга Зәмзәм белән Кәүсәр кебек хуш килсен дип дугалар кылмактабыз. Әлбиттә, безнең был журналды сыгарган вакытта ошондай ирак сыккан башка журналларга игътибар итәбез. Менә Татарстан мөселмандар диния назараты, улар Шура исемле билдәле Ризаетдин Фәхретдинов сыгарган журналды тергезеп, улар Шура исем астыннан сыгара. Һәм дә шулай ук әлбиттә безнең республикабызда ла күркәм журналларның береһе ул менә Ихлас Шәриф дип атала. Мөхәммәд хәзрәт, һезнең зур тырышлыгыгыз монда әлбиттә. Һәм был журналдар әлбиттә безнең өчен үрнәк булып тора. Чөнки без журналды кабаттан тергезһәк тә, әле безнең өчен менә ошо бага тиклем инде озак еллар сыгып килгән журналдар, улар күркәм өлге булып тора.
Бүгінгі программабыз инде азагына якынлашты. Біз һәр очрашканда сезләргә бер букет әнә шулай жан тынычлыгы бүләк итәрбез. Безләрне карагыз, бергәләшеп карагыз. Кабат-кабат карагыз.